Хөсәйн Әхмәтов исемендәге Башкорт дәүләт филармонияһының иҗади төркеме махсус хәрби операция яугирларына гуманитар ярдәм һәм концерт программасы алып барды. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Эштанова. Йондызлы десант турында без Хөсәйн Әхмәтов исемендәге Башкорт дәүләт филармонияһының солисты, Башкортстанның халык артисты Әлфия Юлсурина мәһиләшәбез. Һаумыгыз. Хәерле көн. Әлфия Мырзабулатовна, яугирлар янына был һеҙҙең тәүге сәфәрегеҙ генә түгел. Үткән йылдың декабрь айында барып кайттык. Декабрь айында барып килдек анда бит. Нисек һуң был икенсе сәфәрегеҙ? Тәэсираттары ниндәй булды? Нисек итеп әйтергә икән? Гомумән, без һәр вакыт юлда булгас, һәр вакыт халык менән сорашып торгас, гастрольләрдә йөргәс инде, без өйрәнеп тә беткәнбез. Әмма ләкин бына шу яугирлар янына бару, был бөтенләй икенчерәк сәфәр дип әйтәм инде. Ул үтә яуаплы һәм тулкынландыргыс та. Теге ябай барыбер бераз нисектер шумлырак та дип әйтәм инде. Барыбер курку дигән төшенсә ул бит инде кешегә хас. Әйе. Шуңа күрә беренче барган вакытта шулай теге шикләнебрәк бардык инде әлбиттә. Әмма ләкин шундый теге әйткәсләрдә, шундый көтәләр дигәс, шулай бит. Көтәләр дип әйткәстә, аны бараһыңмы дип миңа шундый һорау биргәс, мин хатта бернинди икеләнүһез барам дип үземнең теләгемне белдердем инде. Чөнки нисек дип әйтәйем, менә ошо вакытта, шундай катмарлы, катлаулы вакытта үзебезнең егетләргә генә барып, уларга нисектер үзеңнең ян йылыһын бирү, шул гуманитар ярдәм, менә теге олавдылап барабыз бит инде без. Ниндидер барыбер адактан үзеңдә нисектер барыбер теге яхшы нисек әйтергә инде, нисектер долгты үзеңнең үзеңдә ниндидер бер кешелек бурысыңды үтәгән кеүгрәк итеп хис итәң дә, бераз үзеңә булган теге уважение нисектер дә әйткән һымак инде. Хөрмәт ата үзеңә. Үзеңә хөрмәт дип әйтеп булмый инде, но шул хөрмәт һымаграк барыбер яхшы эшләнек кеүк менә үзеңдә кабул итәһең. Был барганда һәр гуманитар ярдәмдә алып барган. Гуманитар ярдәм нисек булды ул? Бына инде гуманитар ярдәм нисек дип әйтәйек, без филармония, анан халык иҗат йорты, Салават театры бергәләшеп дип әйтәйек инде, без моны акса йыеп, был гуманитар ярдәм фақат Алмаз Сафин исемендәге, ул моны безнең Рәсәй герой исемен йөртә инде ул батальон. Безнең республикала формалашкан. Әйе, һәм андагы безнең хезмәт иткән егет, безнең студент дигән аның нәе? Кушаматы. Яшь кенә егет, шул тиклем бына шул егеттең һорау буенча нимә кирәк бу батальонга? Фақат шуларны гына туплап, йыеп без алып бардык бына ошо егеттәргә инде. Нимә һорагайнылар? Алар һоранулар дрондарга менә теге мин исемнәрен әйберләрен әйтә алмыйм инде дөрес кенә әйтеп. Әмма ләкин менә шул дрондар менән бәйле, анан электросамокат, генератор һәм вак-төяк менә алар һораган әйберләр инде. Шуларды bir машина, bir газель тиеп киттек. Без алып барып Луганскида егетләр килеп каршы алдылар. Һәм үдәренә менә фақат үдәренә тапшырып шул батальон. Улар нимә һораган, уларга нимә кирәк шулар, әйе. Буныһы минеңсә инде бына үтәләрне файдалы. Улар нимә һораган, нимә кирәклеген белеп тапшыру. Һез буш кулман бармаганһыгыз гуманитар ярдәм менән генә түгел, концерт программаһы менән дә. Концерт программаһы менән дә анан инде без киттек бына шул Луганскидан Белгород өлкәһенә һәм бында без үзебезнең Салават Юлаев исемендәге батальон егетләре менән сораштык. Аларның алдында сыгыш яһанык. Был тулкынландыргыс та, куаныс та булды безгә. Ул теге куаныс дигән һүз дә бында теге урынһыз кебек. Әмма ләкин менә шул безнең егетләр менән сорашыу миңа инде шатлыклы булды. Үземнең бер яндән егетләрне күрдем, берничә егетте. Концерттан алар менән килеп, алар менән кусаклашып, фотога төшеп, һәм хатта менә күздән яшьләр инде килде, күзгә яшьләр килде. Алар безгә яландан сәскәләр диеп килтергәннәр.
Мына шул ялан сәскәләре инде шул тиклем теге кыйммәтле булды безгә, тулкынландыргыс булды, искиткес мына булды бу очрашу. Концерттан һуң ничә елдар ялан сәскәләр алганыгыз юк инде? Мин инде хәзер онытканмын инде аны. Мин ялан сәскәләрен алган юк. Мин аны Хәзер без букеттар бүләк итәбез. Бу ялан сәскәләре кыйммәтле бүләк булган. Егетләр аны бит шул машиналардан төшеп, яландардан йыеп, килтереп, безне шундый сәскәләргә күмделәр. Шундый тулкынландыргыс булды. Мин әле һөйләйм, хатта елагым килә, шул тиклем инде искиткес әлбәттә. Концерт программаһын ничек төзедегез? Иҗади юлдашларыгыз турында әйтегез. Юлдаштар, шәп егетләр белән бардык без моны. Әлбәттә, мин гомумән үземне коллегаларга яратам. Аларда әйтеп китмәү мөмкин түгел. Безнең Башкортстанның халык артисты Мәхмүт Надыршин, Башкортстанның атказанган артистлары Айрат Карасов, улар безнең милли оркестрдың курайсыһы. Мына Айрат Карасов, Руслан Рахмангулов, Башкортстанның атказанганчысы, минең якташым, ул баянист. Башкортстанның атказанган артистка Зульфия Абзалова. Бына был безнең иҗади теге группа. Безнең теге безне шулай хаклап, яклап йөртүсе безнең водительләр Александр Бирюков, Калимуллин Эдуард, һәм безнең төркемнең итәкчесе инде ул Ирина Захарова. Менә шул гуманитар ярдәмне туплап, йыеп, бүтән теге оештыру аның өстендә булды. Бик матур төркем булды һәм Ничек төзегәнегез концерт программаны? Нинди ярдар индергәнегез? Программаны без ничек итеп төзебез? Гомумән бу бит инде теге айрым тамашасы безнең. Был теге яу яландарында йөргән егетләр бит безнең теге һәм үлем белән яшәү арасында йөргән егетләр дип әйтәйек инде гомумән. Шуңа күрә без дәрт бирү, өйдән ниндидер сәлам килтерү дигән һымак программаларда уйлап, теге урыс телендә мына Надежда, Вера и Любовь. Надежда ул ышаныс, Вера Мөхәббәт, ышаныс инде. Бына шундый программа төзедек. Һәм ул программа безнең урыс телендә, башкорт телендә, татар телендә йырдарды һайлап алдык, чөнки Татарстандан да егетләр бар иде. Үзебезнең егетләр инде безгә кушылып йырлап та утырдылар. Ялан сәскәләрендә йырланым мин. Һәм менә бетереп куйдык без Башкортстан дигән минең йыр менән куандырды нимәһе, был йырда алар миңа кушылып йырлап утырдылар. Аларда шул тиклем теге Башкортстанга булган мөхәббәт, туган илгә булган хагыш та, хагыну да бит инде аларда. Һәм Шаймуратов генералды без бер вакытта калдырмайбыз, чөнки ул Шаймуратов генерал менән күп анда Луганск яктарында беләбез бит инде, анда ул теге Һуңгы төяге безнең Миңлегали Губайдуллинның шуңа күрә был нәйдәлә без калдырмайбыз, был йырдыла бергәләшеп егетләр менән йырлайбыз. Гомумән егетләр безнең менән мына госпитальдә булганда ла, мына Надежда дигән йырды мин бик нык яратам. Теге Надежда, мой компас земной, а удача награда за смелость. Гомумән ул актуаль мына. Һәр вакытта актуаль була торган йырдардан бере. Минеңсә, аны солдаттар безнең менән мына кушылып бергә йырлайдар инде. Шулай Белгород өлкәһендә госпитальдә егетләр алдында сыгыша. Егетләр алдында госпитальдә сыгыша һанак. Бында нинди тамашасы һәлемсен? Бында тамашасылар ничек дип әйтә инде. Гомумән теге күпте күргән, күпте кисергән дип әйтәйек. Яу яландарын үткән һәм авыр яра алган солдаттар бит инде бында. Шуңа күрә Бер социаль селтәрдә һезнең тап ошо сәфәрегез турында видео язманы күргәнем һәм шундай тәэсират калды. Егетләр, госпитальдәге егетләр, тамашасылар карап утыра, улар өнһез тынһыз карайлар. Кыен түгелме бuna шундай тамашасыга сыгыша һәм мин хаклымы уларның өнһез тынһыз карап утырганда, әллә икенче реакция булдымы улардан?
Юк, мен хатта госпитальга барган вакытта, беренче вакыт барганда нык куркып бардым, чөнки теге йөрәк дарулары эсеп, иламаска, үземне нык тотырга дип инде. Шуңа күрә кайда барганыңды барып белеп бараһың бит инде. Үзеңдә әлбәттә әзерләйһең. Һәм бунда теге үзеңдә яллау түгел, егетләрдә яллау түгел, әмма ләкин ничек дип әйтәм икән? Улар менән хаклану, аларга рухи азык бирергә барабыз бит инде без. Шуңа күрә булдымы ошо рухи азыкта? Мин уйлыйм, бир булгандыр дип. Чөнки азыктан килеп, алар әлбәттә, алар шундый җитди егетләр. Алар теге хи-хи-ха-ха-ха, хыгырып-мыгырып, көлүп утырмайдар. Аларда уйсан караштар. Чөнки алар шул тиклем менә Луганск ерендә булган вакытта авыр хугышты кисереп, әле авыр яралардан һуң реабилитация үткән егетләр алдында булдык без. Аңлашыл тора бит инде. Хәзер алар ошо менә реабилитация үткәндән һуң тагы да шу алгыһыдыкка баралар. Һин тирә калаһыңмы, әллә һин үләһеңме? Шундый вакыттар бит инде. Шуңа күрә әлбәттә без репертуарда ла карай, теге хикрәндәп, микрәндәп йырлай торган йырдар түгел. Ул моны йыр бит ул, миңа бер вакыт Рим Хасанов әйткән дип, Әлфия, йыр менән бит безнең халкыбыз хугышкан, улар атакага баргандар, йыр менән улар иңгәндәр дип. Ысынлап та йыр бит ул бик көчле тәэсират бирә торган, шундый көс бирә торган, рухи азык бирә торган. Йыр ул көс, бер әйтеп әйткәндә. Ул көс, әйе. Атакага бит ысынлап та алар бит йыр менән баргандар, менә хуш фильмдарын карап, без бит инде менә шундый тәэсират тарафында үткән бит үзебездә шундый фильмдар менән. Шуңа күрә шул вакыттың йырдарын йырланык. Улар әле лә менә актуаль. Бер вакытта ла уйламассың, шул вакыттагы йырдарды тарихи йырдар дип йөрттек тә ул. На позиции девушка провожала бойца. Менә әлеге вакытта ла ул шул тиклем актуаль. Не померкнет без времени золотой огонек. Аларды шулай өйдәрендә көтәләр бит инде. Әсәйдәре көтә, хатындары, кыздары көтә. Шуңа күрә ул Исән хәйләнеп кайткан безнең егетләребез шулай бит. Һезнең йырдарыгыз егетләребезгә ысынлап та рухи көс биргәндер дигән ышанысда бит. Һезгә рәхмәт был эшегезгә. Мугаен да бу һуңгы сәфәрегез түгелдер. Егетләребез еңүмен кайтсын дигән теләктә. Без хөрмәтле тамашачылар, Хөсәйн Әхмәтов исемендәге Башкорт дәүләт филармониясының йондызлы десанты торагында филармониянең солисты, Башкортстанның халык артисты Әлфия Юлсурина һөйләне. Игътибарыгызга зур рәхмәт.